Эфирден алқар вақты студияда Лина Хасеншина. Олабыздың ішкі ішлер бөлігінде мәтбуғат конференциясы өтті. Ознақайда Ватан соғышы ветеранын 102 яшы білен тәбрикләділер. Әлмәтлелер театр әкиятлерінің премьерасын қарады. Әлмәттә күптән түгелгенә ішкі эшләр бүлегенең яңа җитәкчесе итеп полиция полковнигі Алим Атакулов билгеләнде. Шул уңайдан полиция бүлегендә аның белән матбугат конференциясы узды. Анда масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре көндә актуаль сорауларга җавап эзләде. Гражданнарның счетларына һәм банк карталарынан акча урлау һәм дистанцион мошенниклык фактлары республикада теркәлгән барлык җинаятьләрнең 4/1 өлешен тәшкил итә. Бу Әлмәт районы өчен зур проблема. Конференциянең төп темасы да шуңа багышланды. Вот именно наши бабушки, дедушки, люди возрастные, они именно вот попадают на уловки вот с этими. ДТП, ваша внучка попала, там еще что-то. Сейчас же мошенники пришли к такой схеме, что они прямо по телефону диктуют заявление на имя начальника УВД Москвы или там дамы, и бабушка это заявление пишет. То есть у них система получается такой, что они держат человека на связи, не дают ему возможности перезвонить либо родственникам, либо в полицию. 2023 елның 2 айында Ішкі эшләр идарәсендә ачылган җинаятләр саны 50%-ка арту күзәтелә. Аларны башкаруда шикләнелгән 400-гә якын кеше тоткарлаган. Алим Атакулов сүзләренчә, мошенниклар шелтәренә яшьләр күбрәк эләгә. Идет звонок, что у вас переводят ваши деньги. То есть задают вопрос, вы переводите деньги, вы оформляете кредит, соответственно. Человек теряется в шоке, начинает тут же действовать какие-то. А им только достаточно одного кода, который вы перечислили, и все деньги, которые есть на карте, снимаются. Мошенниклык фактларын булдырмас өчен якыннарыгызга һәм танышларыгызга, бигрәк тә яшүсмерләргә мошенникларның җинаять схемаларына катнашу рөхсәт ителмәве, моның өчен җинаять җаваплыгы каралган катгый аңлатырга кирәк. Полиция полковнигі шәһәр һәм район халкына уяу булырга киңәш итә. Билгесез абонент номерларыннан шалтыратулар килсә, шунда ук сөйләшүне туктатырга, чын барлыкны ачыклау өчен туганнар һәм танышлар белән элемтәгә керергә. Оля Байрамалова, Диана Юдина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 20 марттан 2 апрельгә кадәр Татарстан Республикасында балалар юл транспорт травматизмы профилактиклауга юнәлдерелгән язгы каникуллар чарасы үткәрелә. Ул балаларны йөртү кагыйдәләрен бузуны кисәтүгә һәм җәяүле балаларның иминлеген тәэмин итүгә юнәлтелгән. Шара үз эченә профилактик әңгәмәләр, шулай ук балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтләренә юл куймау максатыннан акцияләр һәм бәйгеләр оештыруны ала. Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларны игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Шулай ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәү кирәклеген искәртә. 1 апрельдән тимер юл кишүен ремонтлау сәбәпле Әлмәт-Лениногорск автомобиле юлы вакытлыча ябыла. Хәрәкәт 16 апрельгә кадәр туктатылачак, дип хәбәр итә Транспорт министрлыгының матбугат хезмәте. Бу участокны Татарстан Республикасының төбәк әһәмиятендәге гомуми файдаланудагы Әлмәт-Чупай, Кишү-Кузьминовка, Казан-Оренбург, Мәмәт-Чупай, Әлмәт-Чупай, Кишүшат автомобиль юллары һәм Татарстан Республикасының федераль әһәмиятендәге гомуми файдаланудагы Р-239 автомобиль юлы буенча урап үтәргә булачак. Шулай ук 1-30 апрельдә Татарстанда региональ яки муниципаль әһәмияттәге гомуми файдаланудагы юлларда йөк машиналары хәрәкәте өчен шикләүләр гамәлдә булачак. Анда 353 юл кергән һәм аларның исемлеге белән Татарстан министрлар кабинеты сайтында танышырга була. Башка темаларга Ознакайда райондагы санаулы гына Ватан сугышы ветераннарының берсе булган 102 яшьлек Гайнулла Әюповны туган көне белән кутладылар. Районның мактаулы гражданины 100 яшәр Гайнулла аганы тәбрикләргә район башлыгы Марсель Шайдуллин, хәрби комиссар Рәдиф Камалеев, пассажир автотранспорт предприятиесе ветераны Владимир Кротов, район социаль яклау бүлеге җитәкчесе Элиза Мәрдәншина килделәр. Ветеран янына гаиләләре белән якыннары, туганнары да җыелган иде. Хәзерге заман кешеләре 100 ел яшәргә тиеш. Илгә җиңү яулаган Ватан сугышы ветеранын барлык ознакайлылар исеменнән район башлыгы Марсель Шайдуллин котлап, иң изге теләкләрен җиткерде, бүләк тапшырды. Шулай ел саен очрашырга 9 май җитә, җиңү бәйрәме. Алла бирсә, җиңү бәйрәмендә очрашабыз. Гайнулла Гаффаз улы сугыштан соң 1946 елда туган якларга әйләнеп кайта. Лаеклы ялга чыкканчы шофер булып эшли. Шуның 21 елын ул пассажир автотранспорты идарәсендә хезмәткә багышлый. Гайнулла абый, поэтому от души мы все транспортники поздравляем вас с такой прекрасной датой. Вам подарок от мужчин.
а этот женщин. Так что берегите себя и дай Бог вам здоровья. Гайнулла Әюпов ауырлыкларны узып, үзенең Форд машинасында Берлинга кадәр барып җитә. Бөек ватан сугышын башыннан ахырына кадәр үтеп, илгә җиңү алып кайта ул. Ефрейтор була, күп кенә медальләргә ия. Амур буена итеп ташлаdılar, солдат итеп куйдылар. Анда 15-й Сунгарейская армия, шунда ел яшадым, шунда шофер булдым. Шулар укыттылар. Бер гасырдан артык гомер иткән күтәренке күңелле, җыр телле Гайнулла Гафаз улы бүгенге көндә яшь буынга олы үрнәк булып, якыннарының кадер-хөрмәтендә яши. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт драма театры тамашачыларны яңадан арт мәйданчыкка җыйды. Бу юлы театр «Диалог территориясы» проекты кысаларында театр әкиятләре программасының премьерасы чыкты. Театрда булган кызыклы вакыйгаларны ишетер өчен сәхнә артына яки грим бүлмәләренә күз салырга кирәк. Әлмәт драма театры артистлары сәхнәдә, гастрольләрдә, тормышта булган кызыклы хәлләр турында мул итеп сөйләделәр. Нәкъ менә грим бүлмәләре ишекләре тамашачылар өчен ябык булганга, артистлар сәхнә артында калган байкалары кичәсен оештырга була. Андый форматтагы кичәнең идеясе Дилбар Әбүнагыймовныкы, сценарий авторы Гөлнара Кәшипова. Тамашаның режиссеры Римма Гайсина булган хәлләрне якыннан күзгә күз карашып сөйләшү кирәк. Сәхнәдән ул алай яңгырамас иде ди. Шушы арт мәйданчык ачылгач, шулай кызлар белән җыелдык та, әйдәгез әле театрның тарихына, үткәненә, ниндидер бер мәдхия җырлаумы, искә алу, кызыклы хәлләрне искә алу, шушындый бер идея туды да, шушыңа алынып эшли башлады кызлар белән. Монда инде безнең урта буын кызлары эшләй. Бер әби карыена килеп баса да, бер кеше төпләгенә Кыю адымлы Әлмәт театрының үзенчәлекле куелышлары күптән сыкландыра. Иронияле артистлар кызыклы хикәяләр, сәхнәдә, гастрольләрдә, тормышта, юлларда, чит илләрдә булган хәлләр турында тамашачы ләззәтләнеп тыңлады. Без артистлар белән якыннан аралашабыз. Күзгә күз булып чыга инде. Ничек уйнаганнарын, алардан энергетика алабыз һәм шул ук вакытта үзебез дә шушы хатирәләрне яңартабыз, чөнки театрны менә мин Әлмәттә 75-нче елдан бирле яшим. Мөмкин булган вакытта һәр вакыт театрга йөрдек без. Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә яңартылган музейның шундый үзенчәлекле мәйданчыкка әверелүе театр яраткан тамашачылар өчен зур бүләк. Хәзер биредә Әлмәт театры тарихын белү генә түгел, төрле чаралар да үткәрергә мөмкин. Лекцияләр, перформанслар, концертлар, мастер-класслар, укулар. Беренче гимназия укучысы Шамил спектакльләрне калдырмый, атна сайын театрга йөрергә тырыша. Без бүгенге көндә театрның тарихын гына түгел, һәм тагында яңа фактлар белән таныштык. Шушындый бәләкәй мәйданчыкта артистлар белән тагында күбрәк танышып, шундый матур кичәләрне тагында үтсен дип, театрга тагында килергә насыйп булсын. Театр әкиятләре халык иҗатына әверелгән юморның аерым жанры. Бер сәгатьлек кичәдә хикәяләр белән бер рәттән шигырьләр, биюләр, ретро җырлар да яңгырады. Тамашачыда үзебез дә рәхәтләнеп эшләдек, без моны яратып эшләдек. Кызларга рәхмәт, алар да үзләре арасына мине тартып алдылар. Театрыбызга йөрегез, мондый чараларында күрегез. Без сезне яратабыз. Ләйсән Галиева, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген калабызның балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә Звездочки 2023 бәйгесенең гала концерты узды. Әлмәт районының мәктәпкәчә мәгариф учреждениеләрендә тәрбияләнүчеләр арасында узган чара 13 номердан торды һәм зал тутырып килгән әти-әниләр, педагоглар сәләтле сабыйларга алкышларын мулдан бүләк итте. Әлмәт районы мәгариф идарәсе һәм мәктәпкәчә мәгариф учреждениеләренең профсоюз советы оештырган Звездочки 2023 бәйгесендә Әлмәт шәһәре һәм районның 64 мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе катнаша. Конечно, нельзя не сказать, что в год педагога-наставника каждая победа нашего маленького победителя, нашей маленькой звездочки, это, конечно, победа нашего с вами педагога. Мы очень радуемся каждому достижению
каждому маленькому шажку маленького таланта. Ашык костюмнар, мотор музыка, оригинал биюләр, кызыклы миниатюралар рәхмәтле тамашачыларның йөрәкләренә үтеп керде һәм сәхнәгә чыгучы артистларны бердәм алкышлар белән сәламләп тә озатып та торды. Безнең балалар менә звездочки конкурсында катнашып, бу милли төркем балалары инде без биеп һич тә туймыйбыз дигән бию номинациясендә катнашып 3нче урын яуладылар. Милли төркем буларак балаларга бик нык ошый, татар биюләрен биергә, без шулай ук конкурсларда бик күп катнашабыз. Ел сайын мәктәпкәчә мәгариф учреждениеләрендә тәрбияләнүчеләр бәйгедә бик теләп катнаша. Звездочки бәйгесе балалар, әти-әниләр һәм педагоглар күңелендә һәм хәтерендә матур чараларның берсе булып калыр ди оештыручылар. Казанда бокс буенча бөтен Россия ярышлары тәмамланды. 15-16 яшьлек турнирда катнашкан 182 спортчы илебезнең 25 регионы дан яклады. Татарстан Республикасы җыелма командасы составында Әлмәт боксчысы Илназ Юсупов 57 кг авырлык категориясендә ярышларның бронза призеры булды. Спортчы Юность спорт мәктәбендә һәм Дивон бокс клубында Раджив Низамеев һәм Сергей Бормутов җитәкчелегендә шөгыльләнә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнемин булыгыз.